Assalamu alaikum. Teatr yaratушы, сөйүші, театрдан башка яши алмаучы тамашачыларыбыз, дусларыбыз, ассаламу алейкумдар. Аңлагансыздыр инде. Мына бу интерьердан, мына бу мөхиттән безнең Галиаскар Камал театрына килгәнебезне аңлагансыздыр инде. Сәбәбен һәммәбез дә белә. Бүген, ягъни 9 сентябрь, Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры абаттан гадәттәгечә үз ишекләрен, үз сезонын ача. Җәмәгать, 117нче тапкыр безнең алдынгы театрларыбызның берсе үз сезонын абаттан ачып җибәрә. Нинди спектакль белән башланганын сез инде һәммәгез дә беләсез. Инде традицияларны бозмыйча. Зәңгәр-шәл. Мен аны ничә тапкыр караганмын, хәтерләмим, 25 тапкыр бардыр инде. Яттан беләбез без аны. Шуңа күрә җәмәгать 117нче тапкыр ачыла бит. Безнең театрыбыз. Hayırlı kеш, кадерле дуслар, мөхтәрәм театр сөюче тамашачыларыбыз. Сезне бөтен театр әһелләре, артистлар исеменнән яңа 117нче театр сезоны башлау белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Кәрим Тиншүрин әсәре Сәлих Сәйдәшев Зәңгәр шәл. Эмиль Талипов үзенең фикерләре белән бүлешәме? Яңа сезонда нәрсәләр көтәсез син, брат? Яңа сезонда инде һәр вакыттагыча яңа рольләр. Алла бирсә менә. Алар буламы соң синде? Быел буламы, күп буламы? Сер булып калсынмы? Сер булып калмасын, әйтә алам теге, андый зур сер түгел. Бер-ике ролем була инде. Алла бирсә, сине көтәм син. Миңа калса ул сезонда 2 рольле булу инде бик зур. Оңыш. Тагын нәрсә көтәм. Мин беләсең, соңгы вакытта теге безнең бит инде театрда үзең беләсең, буын өлкән буыннар китеп бара. Тынычлык булсын. Иң мөһиме, Роберт. Тынычлык, сәламәтлек булсын. Һәм бу җүнсез вазгыять китсен, тынычлансын. Дөньялар тынычлансын. Амин шулай булсын. Күрә. Исән саулык эшләргә насыйп булсын. Премьер белән. Алмаз Сабирҗанов, яңа сезоннан брат, син нәрсәләр көтәсең? Нәрсә көтәм? Иң мөһиме сәламәт булу һиме. Бу сезонда Аллага шөкер яңа премьерлар күп булырга тора. Ул премьерларда инде мин дә булырмын дип өметләнәм. Иң мөһиме сәламәтлек һәм менә бу ниһаять 117нче сезонны ачтык. Иң зур теләгем минем, беләсезме, бик гади, ләкин шул вакытта бик кирәк сүзләрне әйтәм. Сәламәт булыйк. Тамашачыбыз исән сау булсын. Һәм чәчәкләр дә алып килсеннәр, үзләрен алып килсеннәр. Һәм тулы заллар насыйп булсын. Хәтта куйган урындыклар да тулы булсын. Амин шулай булсын. Яңа сезон белән хәерле сәгатьтә. Син яңа сезоннан нәрсәләр көтәсең? Мин Алла бирсә әйбәт булды. Тотып алды. Һәрбер артист шикелле инде роль көтәбез. Бармысың? Булыр иншалла. Алла бирсә. Рәхмәт сезгә игътибарыгыз өчен. Сезгә бик зур рәхмәт. Сезне рәхәтләнеп карыйбыз. Менә. Сезонны да шулай матур итеп кәргәсен. Яңа премьералар безгә һәрдаим һәрбер артистка яңа рольләр булсын. Амин шулай булсын. Без инде шуны көтеп калабыз. Амин шулай булсын егетләр. Хөрмәтле тамашачылар белән бергә шулай. Менә бишәр. Очрашырга насыйп булсын. Амин. Менә ничек төшердем, барып эшегезне төшердем. Җәмәгать, һәм ахырда нинди бер фикер туды. Нәрсә үстүсе килә. Менә әгәр дә мин Галиаскар Камал театрының 118нче сезонының ачылышына килсәм, шулай репортаж төшерергә дип. Һәм анда барыбер шул бер кадрлар булачак, әйме? Сәхнә, Ишан, Булат, Мәйсәрә, башкалар әптери, әйме? Сез аларның һәммәсенең дә нәрсә әйтәсен, нәрсә белән бетәсен барыбер беләсез, ләкин рәхәтләнеп карыйсыз бит, әйме? Менә мин дә әлеге спектакльне білмеймін, неше тапкыр карыйм, әйме? Алдауым ихтимал. 1-20
тапкыр караганмындыр, 23 тапкыр караганмындыр. Ләкин күпме карасаң да, карыйсы да килә. Үзеңнән нәрсәдер тагын яңа әйберләр табасың. Яңа мәзәк, көләсең. Актерның уйнавыннан башка актерның уйнавыннан. Һәрбер актердан бер актердан икенчесенә күчәсең. Бу бер ел уның артыннан күзәтәсең, бер ел икенчесе һәм өченчесе. Менә мәсәлән, бүген дә менә Эмилгә әйттем. Мен әйтәм, син былтыр юк инде, ул әйтә, былтыр булды. Ләкин мин аңа игътибар итмәдем, мин башкасына игътибар иттем. Эмил булды икән. Менә монысында Эмилгә игътибар иттем шунда гыйма. Күпсез, шүпсез инде әйме. Ни дисәгез дә, Галиаскар Камал театры рәхәт театрларының берсе. Алдынгы театрларның берсе. Һәм монда килү белән, татар җаны ял итә, бүләйт итә, рәхәтләнә. Кызганычка каршы безнең махсус экспертыбыз Гөлфира апа белән сөйләшә алмадык. Бу әзрие. Гөлфира апа, әгәр дә карыйсы икән сезгә уйнар сәламнәр, без сезнең белән әле бер гапләшеп алырбыз. Киләсе очрашуларга кадәр җәмәгать, яшәсен театр тагын бер. Ассаламу алейкум.